Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Бүгенге студиябыз кунаклары безнең 2017 елның Тукай премиясе лауреатлары. Бик зур рәхмәт бирергә килүегезгә. Һәм Осия, әлбәттә, ул шушы премия буенча иң күп информация белүчедер инде, әлбәттә. Сезне әлбәттә шушы бүләк белән, зур бүләк белән чын күңелдән беренчедән котлыйбыз. Һәм әйтергә кирәк, сез бит әле генә Тукайның туган ягыннан кайттыгыз, Кырлайдан кайттыгыз. Нәхис тойгыларыгызны беләсе килә иде. Нинди хисләр белән кайттыгыз, Мәдинә апа? Беләсезме, Тукай Кырлайда без еш булабыз. Андагы үзгәрешләрне күреп торабыз. Барган саен анда ниндидер яңалык бар. Аның агачлары да үсеп куйган була. Бик ямьле күренде бүген. Җил дә вакытында исә, яңгыр да вакытында ява. Аның içinde de теге күргәзмә экспозициясын диләр инде, күргәзмә әсбапларын алыштырып торалар. Анда инде безнең портретларны стенага элеп тә куйганнар иде. Онсы да бик күңелле булды. Өлгергәннәр инде, өлгергәннәр. Ие. Безнең тамашачыларыбыз да барып инана алалар. Харис абый, нинди хис-тойгылар гомумән кичәгедән соң? Кичәгедән соң тойгы моңарчы ничек булган нәкъ шулай. Демәк үзгәрмәде. Бер дә мин үзгәрде дип әйтә алмас идем. Инде мин әйтәм, зур шуп бүләккә лаек булгач, инде йоклый да алмам. Элеккедән дә яхшы йоклап, бүген иртән торып, беләсеңме Кырлайга барган хисләр. Без яңадан тудык. Менә бу абыстайлар минем белән бардылар. Безгә яхшы машиналар, зур дәрәҗәле кешеләр, язучылар арчага килеп җиткәндә менә күңелләр яшәрде. 2 яшь кыз шундый чәкчәкләр тотып, анда яшь бабайлар, бабайларның да яшьләре була икән. Гармон уйныйлар. Гомердә дә биегәнем юк иде. Аларга кушылып мин дә биеп киттем. Менә бит Харис. Шундый мотор, глава администрация үзе килгән, Илшат исемле, бик беләем бер җегет икән. Алар белән бергә безнекеләр, кем? Разил Валиев, безнең газет депутатыбыз, комитет рәисе безнең дәүләт думасындагы. Шул кадәр без Харис абый, илһамланып кайткансыз димәк. Бу юлысы бит сез анда гади туристлар кебек тә түгел, булай ял итәргә генә дә түгел, сез инде дәрәҗәле Тукай премиясе лауреатлары буларак килгәнсез. Гыйлем истәдек истәүдә, бик күп яңалыклар андагы Тукай музееның яңа экспозициясын, анда безне әле кичә телевизордан күрсәттеләр. Алар безнең экспозиция. Без аны хәзер дә искә төшерәбез әлеге мизгелләрне, чөнки бу бит әле кичә генә булды. Розалина ханым, менә сезнең хис-тойгылар кичәге көннән? Бүген менә сезнең тапшыруыгыз Таяну нуктасы дип атала бит, әйме? Без татарлар ömür буе ниндидер идеалларга инанып яшибез. Ләкин тормыш безгә һәр вакытта төрле низахлар чыгара. Төрле сынаулар аша үтәргә туры килә. Менә шундый вакытта Таяну нуктасы кебек бу Тукай килеп баса. Менә минем бер шигырем бар, ул бүгенге көнгә актуаль яңгыр. Бүген кояш чыкты. Тукай дипме, нуры белән җиргә аранып, кара җирләр таш урамнар аша шагыйрь килә язга төренеп, гүзәл, даһи мәңге тире җитез акбузатлар җигеп ашкынып, беләсеман хаман чатнаганын уйларыннан татар башының җан бирергә торган чакта шулай чыралдында кинәт терелеп, көткән җавап булып Тукай килә, мәгънә булып ирек эрелек. Афәрин. Рахмат. Шуннан да бу безнең инде Тукай премиясе лауреатыннан шундый шигырьләрне беренче тапкыр ишетәбез бит әле. Бүген сез инде Тукай премиясе лауреаты буларак моны сөйлисез. Хис-тойгыларыгыз ничек соң, Розалина ханым? Көтелгән идеме? Ничек? Шулай анда беренче тапкыр булуым түгел. Ләкин бу комплекс миңа бигрәк тә якын. Әле Кырлай турында да түгел, мин турында. Премия турында әйтәм. Менә кичәге көннән соң. Премия. Бер көн генә узды бит әле, хисләр сүрелмәгән. Премия ул әлбәттә зур бүләк тә, ләкин ул зур җаваплылык та. Чөнки без чыралдында менә шулай хәзер үзебез бөтен иҗатыбыз, бөтен сәнгатыбыз белән халык алдында килеп бастык. Бу бик җаваплы эш. Моны акларга кирәк. Ләкин бу стимул бирә, чөнки халыкның менә шулай итеп беренче тапкыр мәйданда җыелуы шул кадәр күп микъдарда, халык күп, күңелле, бию, тантана, шигырь агылып тора. Тукай мәңгелек дигән менә шушында уйтуда мин бик бәхетле.
Тукайның дәвамчылары. Дәвамчылары, Асия апа, ничек уйлыйсыз? Барлык менә Тукай премиясе лауреатлары да шулай җаваплы карыйлармы әлеге премияга? Менә мин иң әүвәле аларның һәр кайсын тәбрик итәм бу дәрәҗәле исем белән. Мин бу минутларда алар үзара сөйләшкәндә Тукайның үзен уйлап тордым. Моннан нәкъ 110 ел элек ул Казанга кайта Уральскидан ашкынып, дәртләнеп, нурлы Казан, моңлы Казан дип парадта кайта. Менә сез әйтәсез әле безнең шәп машиналарда аның туган җиренә ул атта кайткан, ничә көн кайткандыр, дәртләнеп, моңланып, Казанда нурга күмеләсенә рухланып кайткан һәм заманасында аны ятимлектән йылырга тырышкан, өйдән өйгә асрамага биргән гади гавам халкыннан аермалы буларак олы татар халкы Тукайдан халык шагыйре ясаган. Халык шагыйре. Һәм татар кайда гына яшәсә дә, Америкадамы, Австралиядәме, Финляндиядәме, Красноярский краендамы, бөтен җирдә дә Тукай исеме белән торып баса. Туган тел белән. Ул безнең рәсми гимн булмаса да, ул татар халкының гимны. Татарны башын идерә алган, бастыра алган бер Тукай гына бар. Шуңа күрә бу көннәрдә минем уйлануларым төрле, чөнки күп еллар дәвамында бу исемне дәгъвалаган бик күп кешеләрнең дәгъвачысы булып катнашырга пропагандалаучы дип әйтәм инде. Исемнәрен күтәрергә тырышып, чыннан да лаек икәнлекләрен дәлилләп, исбатлап, мин бүген бик шатмын Мәдинә апаның лауреат булганына, чөнки Сөембикә журналы аның исемен күтәреп юлламалар да язды. Нәкъ аңа тиешлеген дәлилләргә тырышып, чөнки ул озак еллар шушы журналда эшләгән кеше буларак һәм журналист, язучы буларак, әгәр миннән бүген сорасагыз, иң соңгы укыган китабың дип, мин Арыш тәмен укыдым, төне буе укыдым 3нче көн һәм Мәдинә апаның һәр романы кебек, ул бердән бер романчы иде, хәзер инде роман язучылар бик күбәеп китте, ләкин ул чын романчы. Аның романнарында язучы белән журналист кушылганга күрә, үзәктә халыкның язмышы, иҗтимагый проблема тормаган бер генә әсәре дә юк. Лирикага гына күмеп тор. Ул әле дә сафтагы чын язучы. Мин аның өчен бик шатмын. Калганнарның иҗатын әле кулыма тотып өйрәнмәдем. Розалина Шаһиеваның белән иҗатын. Әле туысы белән өйрәнелмәгән. Әйе. Беләсезме, Венера туган? Менә инде беренче карашта Тукайның вафатыннан соң туганына 131 ел тулды, име? Так, 100-дән артык ел үтте. Шул заманда Тукайны җан-тән иҗтиһад кылып өйрәнгән галимнәр, рәхмәт аларга. Шул ук вакытта, соңгы вакытларда гына алар Академия наук, Татарстан фәннәр академиясе, алар белән бергә фәннәр академиясының тарих институты, алар белән бергә сәнгать институты, нинди күләмле Тукай турында энциклопедия чыгардылар. Без аңа әлбәттә куанабыз. Ләкин минемчә Тукайның бүгенге көн иҗаты турында без сөйләшкәндә булган белән генә үзебезне юату түгел, бүгенге көн Тукайның ачылмаган өлешен, Тукайның иҗатында булган иксез-чиксез нигъмәт белән тулган Тукай иҗатын ачу тулысы белән. Нәрсә ачылмаган? Тукайның рухи иҗаты бүгенге көнгә кадәр әле ачылмаган. Бигрәк тә Тукайның дини әсәрләре. Алар коммунистик режим елларында гомумән яшерелеп килделәр. Хәзерге вакытта Тукайның дини иҗатын өйрәнү өчен кадрлар юк. Бушыннан да, Минем әйтәсе сүзем бар шулай ук. Тукайның менә әле тагын бер ягы, аны педагог буларак. Biz аны тәрбияви ягы, biz аны уйламыйдык та улай берне. Менә минем кулыма бер китап килеп керде. Ул 2010 елларда язылган булырга тиеш. Юк, 1910 елларда, 15 елларда язылган булырга тиеш. Ошанда түгел, аның елга башы Тукайның яңа кыйраәт дигән китабы. 1909 елны ул менә шундый китап яза, балалар өчен тәрбия китабы. Анда дини шигырьләр бар аның. Менә аның рухи тормышын актуаль. Чөнки тәрҗемәдә яңа дәреслек Пәйгамбәр дигән шигырьне искиткеч. Ул авыл тормышына багышланган шигырьләр. Ул бит авыл шагыйре.
Әлбәттә, ул теге шәһәргә дә бәйле, ләкин ул авыл тормышының бөтен нечкәлеген, бөтен гүзәллеген, аның бөтен нигъмәтен ача бит. Аннан соң аның тагын Мөхәммәдия мәдрәсәсе өчен язган әйбер дә бар. Менә бу әйбердән без белмидерик. Менә ягын кыйраәтне ул яза 24 яшында. Кем безнең арабызда шундый менә тәрбияви китаплар иҗат итә. Яп-яш килеш. Һәм тагын бер әйбер менә сез хәзрәт әйтергә. Дини иҗаты ул иксез нур белән сугарылган нигъмәт дип әйтер идем. Менә карагыз әле. Менә бөтенесе турында да безнең бүген тапшырыбыз таяну ноктасы. Тукайның таяну ноктасы нәрсәдә? Без бәлкем шуңа да игътибар биреп китәрбез. Карагыз әле. Тукайның иҗаты 7-8 ел, бөтен гомере 27 яшь. Менә шушы вакытта нинди философик, нинди фәнни нәрсәләрне ул нәрсәләр белән сәяси нәрсәләр күтәрә. Тукай ул иксез нур. Шул җөмләдән бер генә фикерне әйтеп китәм. Нәрсә дип әйтәм? Дин ва фән. Менә шулай. Дин ва фән аерылырга тиеш. Читтәге бик күп яздә күп авыллар яктыра. Күктәге пар, тату йылдыз кеби дин белән фән тора. Бу ике дус берсенә, чөнки берсе тиң, тәгълимнәре дә бер тигез, берсе дөнья, берсе дин. Ягъни Тукай схоластикадан, фанатизмдан котылу ысулларын яп-яш башы белән изли, һәм уларны таба, һәм безгә җөмләләре белән насихат итеп калдырган. Дин, фән бергәлегендә генә кеше гафиллектән уяначак. Бүгенге вазгыятькә кайткан вакытта, әлбәттә, бихисап безнең тәрбияви эшләр үткәрелә. Бихисап симпозиумлар, төрле очрашулар, түгәрәк квадрат стәлләр, телевизия Казанда, телевизия Мәскәүдә, һәр җирдә үткәрелә. Ничек аны бүген нәтиҗәсе? Ничек безнең бүген рухи батаклыктан чыгу? Моның өчен фақат Тукай әйтеп калдырган нигъмәтне бәндәнең бәгыренә җиткерергә. Ничек? Мәктәпләрдә дин, мәктәпләрдә фән ва диннең бергәлегенә ирешергә. Нинди ысул белән? Менә булса, кичкенә генә без туктап калыйк. Менә бу Мәдинә апа. гадәттән тыш мөһим. Халыкның яшәеше өчен, тормышы өчен, ләкин минем өчен Габдулла Тукай иң беренче хисси юлдаш кешенең гомере буе. Аның хисләрен менә чагылдырган, аның хисләрен уртаклашкан, аның хисләрен белдергән, тойгыларын белдергән шагыйрь ул, шундый даһи кеше. Менә минем телем минемчә Тукай шигыре белән ачылгандыр дип уйлыйм мин. Әнкәем миңа Тукай шигырьләрен өйрәтте, телем ачылуга өйрәтте. Мин бала чактан аның балалар өчен язылган тәле күбәләк, сөйләшик бергәләп, менә шуннан өйрәнә башладым. Аннары үсә төшкәч, мин аның суанасы, шүрәле паймалардан, сәхнәләрдән шартлатып укый торган идем. Аннары менә Мәдинә туган, бүгенге көндә менә шартлатып Тукай шигырьләренең, рухи шигырьләрен уку мәктәпләрдә бармы? Бар, алар бар. Мәктәпләрдә Тукай шигырьләрен өйрәтми мөмкин түгел, дәреслекләрдә бар, алар өйрәтелә. Татар мәктәбен бетергән һәр бала Тукайны ярата, сөя, укый. Моның әле әгәр дә 100%-ка салабыз икән, мәктәпләрдә Тукайның 10% кына өлешен иҗат Шул Харисабый, аның бит кешеләр шул гына дип уйлый. Мәктәптә барысында өйрәтелә дип уйлыйлар. Мин фикеремне дәвам итим әле. Мин башлаган фикерем менә мондый. Мин барда Тукайның 100 еллыгында Уральскийда 100 елгы уңае белән Уральскийда Казакъстанның дәүләт җитәкчеләренең карары белән уллы бәйрәм үткәрелде. Шунда безнең Татарстаннан делегация чакырдылар. Мин шул делегация составында идем. Аны бик зурлап үткәрделәр. Анда шундый кызык нәрсә дә бар иде. Тукайның шигырьләрен типографиядә баскан станок эшли иде. Һәм шул станокта без барганда җыйган станоктыр әле ул. Үзе хәрефтә җыйгандыр. Менә шул типографиядә шул станок эшләп тора иде, һәм анда район газетасын бастырып чыгаралар иде. Шунда миңа әйттеләр, менә сез Адам Соломонович белән очрашыгыз әле. Ул барсында белә, ул Тукайны күргән, ул Тукай яшендә дип. Мин бу Адам Соломоновичны эзләп таптым. Күрештегез? Күрештем, мин аның белән өендә эзләп таптым. Бу булды
Әтһәм Сөләйман улы. Ул безне караса, без аңа сәламнәр җиткерәбез. Қолыңа келдірей. Шулаймы? Эшләгән, яшәгән. Ул мине кызганычка каршы ялгыз калган икән. Ул мине чәй белән сыйлады, өенә чакырып кертте һәм бик үкенеп әйтте. Мин аның замандашы, ләкин мин аның белән очрашканымны хәтерләмим. Мин аның белән сөйләшкәнемне хәтерләмим. Мин аны күрдем дип әйтә алмыйм ди. Ләкин мин аны шул кадәр яратам ди. Тукайның Үзенеке итеп. Шигырьләрен алып, китабын алып миңа укырга кереште бу. Менә ул ялгыз калган. Шушы Тукайның шигърияте, шушы 80 яшьлек Юаныч тапкан ялгызлыктан коткара икән, мин шаккаттым. Ул әрнеп, менә ул да нәкъ сезнең кебек әрнеп сөйләде. Менә яшьләр ди Тукайны ди әз укыйлар ди. Аларга ди менә җиткерергә кирәк иде дип. Шулай иштерләрен миңа сөйләде. Тукай дөньясын ачырга кирәк, шулай бит һәммәбезгә дә. Усулын кешегә җиткергә тырышам. Бәлки без бүгенге тапшырдан Харис абый, сезнең шигырьләрегездән соң кешеләр әзрәк кызыксыныр, Розалина апа. Әйтим әле мин, не, менә дин дип әйттегез сез, дин һәм фән, әйе, дин һәм фән. Менә дин һәм фән аерым түгел, аларның синтезы. Бер секунд, бер дәкыйка. Менә һәм Габдулла Тукай өчен диндә теге рөхсәт ителгән яки тыелган гамәлләрнең парадигмасы яки тизмәсе түгел. Аның өчен дин иман, аның өчен дин тарих, традиция, яхшылык дип әйтгәндә, хадис дип әйтә, яхшылык. Менә шуңа күрә аны теге нитергә яраймы, аның менә пигамбар дигән гаҗәп шигыре бар. Аның өчен пигамбар да кешелеккә яхшылык китерүче, изгелек китерүче. Һәм ихласлык догматикадан Тукай кылучылардан көлә ул бит әле юмор хисле дә. Шушы мәчеттәге хәлләрне дә көлеп күрсәтә. Сез укыдыгыз бүген. Әйтәләр бит. Тукай атеист булган. Это безнең заманда, без коммунистик режимда үскән кешеләр. Хәтта 4нче куплеттан төшереп калдырып өйрәтә торган булганнар. Туган телне, барыбыз да белгән туган телне. Ул гына гомумән Тукайның бөтен дини иҗатын яшереп килделәр. Карале, нинди җөмләләр әйтә бит Тукай үз заманында. Нәрсәди гомернең инчитен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вакыйгының мин утында, укыйм тиз күңелдән, гаҗәеп сүрә Кураннан, мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан, оша дилдән шик-шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм, яңакларны мөкаддәс күз яшьләрем белән инҗили башлыйм, укыйм иман, булам мөмин, халас булам авыр йөктин. Я Худая ди Тукай, сен тыйган эшләр тамам актагы әбетәрдим. Ям баш мин сәҗдәгә, Аллаһу хак, Аллаһу акбар дим ди Газиз Тукай. Менә шушы җөмләләрне укыгач, шушы җөмләләрне белгәч, җир йөзендә шул җөмләдән Газиз Татарстаныбызда нинди генә татар Тукай иҗатының гаип та бар. Юк Тукай иҗатында гаип. Тукай чын мәгънәсендә мөселман иде. Ул атеист түгел, ул социалист түгел, революционер түгел. Тукай чын мәгънәсендә мөселман иде. Хрият Тукай шагыйре беренче чиратта. Әле дингә барып җиткәнче мин әйтеп битерим әле менә сүземне. Хәзрәт апай. Бүген нишләргә? Бала минем менә бәләкәй балам 3-4 яшьлек теле ачылган гына. Мин аны йөзәргә өйрәтәм. Әле суга кертәм. Һәм аның белән без Тукай шигырен укый язабыз. Менә бит һәр кеше мәхәббәт утларында янган кешеләр үзенә кирәкне шунда ук таба ала, шулай бит. Юмор хиссе дә, дин, бөтен яклап та яшь кеше бит Асия апа. Бүген яшь булса, аңа бүген берләр иде микән? Менә 27 яшьтә инде вафат булган шагыйребез безнең татарның бөтен сәнгатен сугарып тора. Игътибар иткәнегез бармы? Суанасы балеты, алтын тарак балеты, шүрәле балеты, әле булар балетлар. Алтын хәрефләр белән язылган безнең мәдәниятебез өчен. Безнең бөтен дөньяда таныта торган безнең гүзәл сәнгать әсәрләребез. Йөзебез, бу татар иҗатына нигезләнгәннәр алар. Менә шушы яшьләр турында сөйләшкән вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез әле буын вәкилен, бүгенге яшь язучының фикерен ишетеп китик. Әйтик.
Менә монда чыга ул хәзер. Яшьләр арасында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек кандидатлар әлбәттә бар. Бу мөгаен минем генә фикерем түгелдер. Бүгенге татар мәдәни тормышын әзме-күпме белгән кеше шулай ук бик җиңел генә унлап фамилия атай ала минемчә. Да мәсьәләнең үзгә ягы бар. Беренчедән, яшь иҗатчы әзерме бу премияга? Ул аны күтәрә алырмы? Изеп китмәсме аны Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе? Һәм икенчедән, төрле сәбәпләр аркасында әлеге премияны алмыйча калган өлкән хезмәттәшләре, өлкән коллегалары алдында үзен ничек хис итә? Уңайсызланмасмы? Әгәр дә шу сорауларга җавап бирә алса, әлбәттә Тукай премиясын дәгъваларга мөмкин. Менә Рүзәл Мөхәммәтшинны мин куәтләп китим әле. Ул шуннан да туй үкенечсез, үлем үкенечсез, туй үпкәсез булмый диләр бит. Шулай. Төрле елларда бу премиягә лаек дип табылган, һичшиксез тиеш дип табылган кешеләр бар иде. Бүген кинәт кенә шуны бер исемә төште. Зөһрә Сахабиева. Аның бүген туган көне, шуңа күрә исемә төште. Без аны чын күңелдән тәбриклибез. Бүген дә без туры эфирда. Тәбрикләп үтигәле аны. Ул да бик лаек. Зөһрә Бәгърем, шушы кичәге Тукай премиясын алган ханымнар белән бергә безнең Бәгырь түренең иң мөхәддәс күзәнәкләреннән килгән иҗетлекләребезне сиңа багышлыйбыз. Саулык сиңа, сәламәтлек сиңа. Ой, Харис Ул татар абый. халкының бөек йолдызы. Ничек матур сөйлиләр, име. Вакытыбыз кызганыч менә шикелле. Асия апа, менә яшьләргә күчтеге мишна тәкъдим фикерләр Яшьләр арасында да бар. Бар дип Яшьләр уйлыйсызмы? арасыннан Илгиз Зәйниев драматург лаек түгелме? Лаек әлбәттә. Җырчылар, менә Филус Каһиров өлгереп җитте, җырчы лаек түгел, лаек. Сез хөрмәтле Тукай премиясе лауреатлары, Харис абый, менә чыннан да яшьләр арасында аз бирелә дигән фикер белән килешәсезме сез? Әллә аның өчен аларга да үсергә кирәк дип Үсергә уйлыйсызмы? кирәк, тырышырга кирәк. Мин монда Тукай әйтәм, иҗаты белән Гүләр мин Бәширов 50 ел 95 шөгыльләнәм. яшенә җиткәндә генә алды, сабыр итеп кенә. Без әйтмик, ул темага кирәк Уртача китмик, ул яше бахаслы Тукай иде. премиясе лауреатларының 55 яшь икән. Ходай кашан насыйп итә, шунда алалар. Шуңа күрә яшьләргә без уңышлар телибез, диме? Бүгенгесенә инде бүгенге көнгә килгәндә без менә Асия апа Татарстан дәүләт бүләге шушы премияга лаеклы кешеләрнең менә чит илләрдә яшәүчеләрне игътибарсыз калдырмыйбызмы? Ничек уйлыйсыз? Рауль Бухараев кебек кешеләр Алар бүген көнгә алдылар бит инде. Бухараев алды премияны. Аны аңлашыла. Мин әйтәм, мин салган кеше, алмаган кешеләр бармы? Без анда хәзер Булырга бик ихтимал. Без аларны чит илләргә чыгып эзләп йөрергә тиеш түгелдер инде. Лаек дип табылганнарын аның тәкъдим итүчеләре табыла, итәләр дә, алалар да. Билиләр һәр кайсы кешене. Еллар буе билиләр. Чит Сез илләрдән кирәк дип уйлыйсызмы? Менә Венера Туташ әйтеп китим әле, менә кичә президентыбыз бик матур итеп әйтте. Моннан ары без һәр вакыт шулай элек опера театрына киреп, тантаналы кичәләр үткәрелми иде. Шигырь бәйрәме шунда тышкы якта һәйкәл янында бик күңел аша идек тә таралыша идек. Хәзер менә былтыры быеллы залга җыелып башта тантаналы өлеше була. Хөкүмәт тулы составында килгән, президент үзе килгән. Кемне күрергә теләсәң шул бар иде. Зурлап килгәннәр. Димәк, ел вакыйгасы хәзер Казан өчен, Татарстан өчен, халык өчен Тукай көне ел вакыйгасы безнең хәзер. Без әлеге мизгелләрне яңартабыз. Бу кичә булган вакыйгадан мизгелләр. Ничек уйлыйсыз, хөрмәтле җәмәгать? Менә шушы премияны бер көннең дә 2 мәртәбә алганы юк бит әле. Юк, 2 мәртәбә бирмиләр аны. Аның положениесе бар. Без монда шуңар бирергә кирәк, шуңар итергә кирәк, яшькә, картка аның законы бар. Сез Розалия апа ничек Салих уйлыйсыз? хәзрәт, соңгы 1-5 ел элек шул положениегә төзәтмә кертелде. Мин белгән кеше буларак кына әйтәм. Икенче тапкырда куелырга мөмкин дигән өстәмә кертелде. Әгәр дә сез тагын бер яңалык ачсагыз, Аның бер премиясенә бер гомер кирәк, Венера. Кем белә? Менә сезнең җиңел аяктан кем белә? Розалина апа, сез ничек уйлыйсыз? Икенче мәртәбә бирелек шундый кешеләр бармы һәм кирәкме? Юк. Икенче мәртәбә Алар үзләре дә тәкъдим итәләр. Чит илләргә милләтпәрвәр безнең үзебезнең диаспора ниләр турында, шәхесләр турында сүз барганда, монда инде ватанда безнең ватаныбызда үзебездә яшәгән, иҗат иткән бөтен тормышын безнең менә шушы мөхиткә багышлаган кешеләрнең иҗаты безгә кадерлерәк.
Кадерлерәк дип уйлыйм. Аларның үз премияләре дә бар анда. Biz bugün Tokay turunda gına şeyler... Мин бердә әйтә алмыйм әле үз фикеремне, беләсезме? Икенче мәртәбә бирү кирәк микән дип уйлыйм мин. Менә мин бөтен гомерем буе хезмәт иттем, иеме? Миннән бәхетле кеше юк бу көннәрдә. Мин уйлыйм ки, менә бу язучы ирешергә мөмкин булган иң югары нокта, бәхетнең иң зурысы. Аны тагын кабатлап торсаң, ул инде аның кадере дә кими башлый ничектер. Ул менә бер мәртәбә генә андый сәгатьләр, андый минутлар, андый көннәр кабатланмый, һәм ул кабатланырга тиеш тә түгелдер дип уйлыйм мин. Әгәр дә кеше иҗат итә икән, башка премиялар алсын. Ниде Россиядә дәүләт премиясын алсын, Нобель премиясын алсын ул. Яңадан кат-кат Тукай премиясын алмасын, алсын югарыракны. Мәдинә апа, сезгә бер сорау. Сезгә кайсы кадерлерәк булыр иде? Нобель премиясымы, Тукай бүләгеме? Миңа бу очракта Тукай бүләгеннән дә зурысы юк. Дөресен генә Менә әйткәндә. шулай. Минем бәхетем Nobel премиясы ol Tokay премиясы. Шуннан да бу үзебезнең Тукай премиясы чагыштырырлык та түгел. Менә язучыларга күбрәк бирелә диләр бит инде. Моның турында шулай ук сөйләшләр. Ә ул 3 кешенең берсе генә язучы булып чыккан икән, Асия апа. Һәм менә димәк гадилсез рәнҗетәләр булып чыгамы? Я булмаса башка өлкәләрдә начаррак эш алып баралармы? Мин гомумән шундый Ачышлар җитми димәк безгә башка өлкәдә. Шагыйрь премиясы. Шагыйрьләргә ел сайын булырга Шагыйрьләргә тиеш түгел. дип тә уйлыйм. Ел сайын бер шагыйрь алырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки безнең шул кадәр Yazıcılar, şairler, Allah bitasiya bağırım canım. шагыйрьләребез шундый Бөтен көчле иншалла язучылар. безнең. Бит генә әдәбиятта да татарларда кебек зур шагыйрьләр юк. Без шагыйрьләр әдәбияты. Шагыйрьләр Минем менә хәзер бу нене безнең бу сөйләшүне үзгәртәсем килә бераз. Чөнки без теге эчке технологиягә кирип киттек. Бүген инде без бар яклап та эмоциялар монда хәркәшне. Әйдәгез әле Тукайга кайтыйк име. Ben tağı bir iki neşit. Хәзер Розалин апа. Мин сездән соң укырмын. Бер шигырь укыйм да шуның белән мин үзем чыгышымны тәмамлыйм. Tokay özünün icatında bir yalğız түгел иде. Dinning fənnin birgəligi işin Tokay bilan birgə Şihab Abzi Mərcani, İsmail Abzi Qaspralı, Hadiyatlasılar, barlıq bolğan Tatar dünyasının bəha gitməz əhilləri dinning fənnin birgəligi üçün cantan iştihat qıldılar. Xədir bitirəm. Tataristan şartında bunun için kiraşuçı bizim zor galimlərimiz var. Һәм булып торсын, Харис абый. Розалин апа. Без бүген нинди мөхиттә, нинди дөньяда яшибез. Кырлайда әйбәт матур чыгышлар булды һәм шунда менә Тукайның Америкадан алып Кытайга кадәр менә булай хәрәкәте турында сүз барды. Менә минем хәзер җумбаклабрак бер шигырь кысым килә. Рәхим итегез. Менә шушы гүзәл нинең Шәүләнең йөрүе турында. Рәхим итегез. Сәяхәте турында. Тукай моңы нинди серле аваз, нинди хикмәт, нинди тәсират. Был авызыннан, язгы тамчылардан, җир өстендә җилфердәгән ак яулыклар чайкалуыннан туган җан өмете, изге бер сурәт. Ул тарала ярсу ташкыннарда ак күбектәй, язгы дулкындай, елап шыңшып, кыдрәтләнеп, көлеп кайгыларга күмеп тубыктан яңгылар баткан, ләкин һаман шулай сабыр елмаюлы, акыллы, киме булып гизә дөнья буйлап татар моңы шигырь аркылы, ат өстендә су өстендә балкый, йолдызларга аваз кайтара, кая бара татар, шунда Тукай, океанмы, чүлме, шәһәрме, нинди янәшә бер илаһи көч, горурлыгы, гөле, юлдашы, минем асыл фаҗих милләтемнең Тукай моңы, аның үлмәсе. Менә шушындый нотада, күтәренке нотада без сезнең белән саубуллашабыз. Алга таба да шушындый Тукай премиясына лаеклы кешеләр булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.